Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ! Кадерле мөслимлеләр, кардәшләр, туганнар, якыннарым! Барыгызны да ихлас күңелдән ошбу Корбан гаете бәйрәме белән тәбрик итәмен. Аллаһы Тәгалә тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә тулы иман, күңел тынычлыклары, гаилә тынычлыклары һәм дөнья иминлек тынычлыкларын насыйп әйләсен. Ошбу көннәрне Аллаһ Раббул Иззә үзебезнең, якыннарыбызның, ерак һәм якын туганнарыбызның хәлләрен белеп, аларга элемтәгә чыгып, булдыралганча аларны җыеп, мәҗлесләр ясап, булдыралганча шушы көннәрне корбаннар чалып уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Һәрбарчаларыбызга да исәнлек, иминлек, сәгадәт, гаилә бәхете насыйп итсен.